Опасқа келгенче ауылдардағы гармончаларға кім етмішлі бірнеше илек оша узарға туры келді. Башта һәр ауыл клубаннан соң мәдәният йортлары үз төбәкләрендә сайлап алу турлары уздырды. Авылыбызда 100-гә якын гармончы бар. Шунсы сөендерә, араларында яшьләр дә бар. Аллаға шөкер, әле менә күптән түгел генә үзебездә авылда үткәреп җибәрдек. 8 гармончы катнашты фестивальдә үзебезнең авылда. Районның Шәмәк авылында үткән бәйгегә гармон сталары тирә күршедәге дистәләгән авылдан җыелды. Катнашучыларның авыллары гына түгел, яшьләре дә төрле. 60 авылда туып үскән Рахив абый Гайбетдиновка 74 яшь. Мен инде 1нче класска кергәндә бик каты тадиян гармонда любой кино уйный торган бала идем. Дәүштән килгән Рамил Гыймадиев авылда слесарь булып эшли. Сабый чактан ук үзешчән сәнгатьтә катнашып үсә. Кайчан буш вакыт була, шунда алам да моңланып утырам, бирок шунда үземчә инде җырлап та җибәрәм. Танылган композитор Сарапа Садыкованың авылдашы Рауя Гыйсмәтуллина гармонны кулына беренче тапкыр 5нче сыйныфта укыганда ала. Клубта концертлар қойып биридик, ауылдан авылга Балтайда уйныйдык, анасын дәүшләргә, бакырчыларга барып, Аксуларга барып концертлар қойып җырлыйдык, үзешчәннәр. Ни кызганыч, соңгы елларда гармонда уйнаучы балалар бик аз. Гомере буе мәдәният өлкәсендә эшләп, байтак сабыйларны гармонда уйнарга өйрәткән Мәрьям Пагатина теләге булмаган баланы мәҗбүри өйрәтү кирәкми ди. Баланың теләге булмаса, йөртүдә файда юк. Ләкин мин булсам җиттелидем. Ул аз булса да, үзе өчен булса да уйнаштыргалар иде баянны. Әйтәләр бит, Сабантуй һәм шундый фестивальләр инде ул авылдашларны, классташларны очраштыра торган бер мәйдан дип. Чынлап та менә бүгенге бәйрәм мәйданчыгында мин үземнең бергә укыган дустымны чираттым, ул Марат Нуриев. Марат, әйтәл, менә мин хәтеремдә калган балачакта син гармонда уйнарга бик тырышып йөри идең. Өйрәндеңме син арга, уйныйсыңмы син әллә юкмы? Мен кичкенә чагында ике теләгем бар. Берсе гармончы булу, икенчесе шофер булуга. Но менә тормышта шулай булды инде, шофер була алдым, машина йөртәм. Но гармонны алып та кайттык без Апастан кызга язгы ташу вакытында. Но алайда менә гармончы булу булмады. Азрак кына шунда теге гармончылар булмаганда кызларны кып кайтып биеткәләп карадык. Ел сайын узатырган мондый бәйрәмнәрне авыл халкы да көтеп ала. Сабантуйны көтеп алган кебек, шулай көтеп алабыз без аны. Туганнар кайта җыраклардан бик каты туганнар күп килә, менә хәтле халык үзегез күреп торасыз, туганнар да бер дә бәйрәмгә кайталар шулай. Әмнә монсы инде фестивальнең гала концертында катнашучылар. Районның иң оста гармончылары бу көнне әнә шулай Апас урамнары буйлап узды. Хәер, Апас халкы мондый бәйрәмнәргә ияләшкән инде. Алар биредә һәр даим узып тора. Гармончылар фестиваленә түгел, биючеләр фестивале, шигырь сөючеләр фестивале булар. Һәрберсе дә үз вакытында узып бара. Оештыручылар фестивальнең йомгаклау турын уздыру урыны итеп, Апаста әле берничә ел элек кенә эшли башлаган спорт һәм мәдәният үзәген сайлаганнар. Районның иң оста гармончысын билгеләү өчен Казаннан танылган гармончыларын да чакырганнар. Янәшәдә генә район музеенда сакланучы гармоннар күргәзмәсе дә эшләп тора. 1930 елларда кулдан эшләгән Саратов яшел гармон дип аталатырган әйберләр иде. Менә шуңа күрә берарда мин бик яратып уйныйм иде. Бүгенге бәйрәмгә күрше районнардан да кунаклар чакырылды. Тәтеш районы Зур Әтрәч авылында бер генә чарада Васил Юнысов катнашыннан башка узмый. Гармонны көндә диярлек кулга алып, бер уйнагач күңелем була, арганнарым чыгып китә, ял итәм шуның белән, күңелем була, рәхәтләнеп китәм. Әле үзе генә уйнамый, ике оныгы да оныкчыгы да әле менә гармон уйнап сатып калдылар безне. Менә аларга берсенә 2 яшь, берсенә 4 яшь. İkisine de garmon alıp bergen 15 меңгә. Менә ikisi de уйнап затып калды. 5нче тапкыр узучы фестиваль барышында озак еллар мәдәният өлкәсендә хезмәт куючыларны зурлап аларга рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшыруда бер матур традициягә кергән. Байтагының хезмәт стажы 10 еллар белән исәпләнә. Минем алган бүләкләремдә, грамоталарымда шу авылдашларым ярдәме белән, хезмәттәшләрем ярдәме белән 3 сәгать дәвам иткән бәйгедә районның иң оста гармончысы исеменә Алыбылгайыр авылыннан Рамил Зарифуллин лаек булды. Татарстан мәдәният министры урынбасары Линар Хакимҗанов белдергәнчә, министрлык киләсе елда бу фестивальне Апаста республика күләмендә уздыруын да ниятли. Татарстанның Апас районыннан Рамисафин, татарлар.